Койсы кибеткә кермә православие динендәгеләр йомырка, май, он ала, чөнки зур бәйрәм май чабу масленица башланды. Коймак пешерү өчен кирәкле ризык бәяләрен белешү өчен без шәһәрнең билгеле бер кибетенә кердек. Биредә йомыркага сайлау зур. Кайчандыр алтынга тиң булган йомырканың соңгы вакытта бәяләре дә төште. Хәзер бер дистәне 99 сумга сатып алырга мөмкин. Сөтнең дә бәяләре канәгатьләнерлек, товарга кытлык юк, хакына килгәндә литрын 36 сумга алырга мөмкин. Коймак әлбәттә майсыз булмый. Көнбагыш майының да бәяләрен белештек. Әлеге товарны 79 сумга да алырга була. Кибеттә шулай ук онга да сайлау зур. Әлегенә табадан төшкән коймак белән сыйлану өчен теләге булганнар кайнатма, джем, коймак ише әйберләргә өстенлек бирә. Аның ише товар белән дә кибет киштәләре тулган. Май чабуга коймакны натураль продукттан пешерергә теләүчеләр исә урамдагы базарда сайлана. Православие халкының әлеге йоласы 7 көн буена билгеләп үтелә. Атнаның һәр көне исемләп бүленгән. Ә инде май чабу атнасының соңгы көне зур бәйрәмгә әверелә.